Татарстанда мәгариф учрежденияларының токландыру блокларын заманчалаштыру планы әзерләнә. Әлеге планга 217 мәктәп ашханәсе кертелгән. Ашханәләрне төзекләндерү, җиһазларны яңарту күздә тотыла. Башлангыч сынафларда укучы балаларны бушлай кайнар аш белән тәэмин итү өчен 3 елда 6 миллиард сум чамасы акча тоту каралган. Хәзерге вакытта балаларны бушлай кайнар аш белән тәэмин итүче барлык мәктәпләрдә Роспотребнадзор оешмасы тикшеренүләр үткәрә. Моннан тыш алар азык-төлек бирү предприятиеләре туклануны оештыру хезмәтләрен күрсәтүче 16 операторны тикшерәләр. Владимир Владимирович Путинның йөкләмәсе буенча, аның әйтүе буенча, мәктәпләрдә башлангыч сыйныфларның 1-дән алып 4-кә кадәр 23 елга кадәр шушы кайнар аш белән тәэмин итүгә күчү каралган. Республика 1-ләрдән булып, инде без 20 елда күчтек. Менә ассызыклап әйтергә кирәк, чөнки бу чыннан да безнең республикабыз җитәкчелегенең, президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның балаларның сәламәтлегенә күрсәткән мөнәсәбәте, иң төп мөнәсәбәт бу. Чөнки сәламәт булганда гына уку да була, башкасы да була.